27 июнь Россиядә яшьләр көне. Шул уңайдан районыбызның оешма предприятиеларында үз эшенең остасы да, гаиләсенең тоткасы да, әти-әни өчен таяныч табылган егет-кызларны барлыйбыз. Җәмгыятьнең нигезе дә алар кулында. Менә шундый янып торганнарның берсе Рамил Хасаншин турында сөйләп үтәчәкбез. Ял лагерьлары гөрләп тора. Быел районда 22 мәктәп яны һәм 13 хезмәт һәм ял лагере эшләп килә. Аларда 1170 бала җәйге ялын үткәрә. Футболчылар сынатмый. Казан шәһәрендә Күнтүк бөтен Россия ярышларының республика күләм финал уеннары үтте. Соңгы пенсия ничек түләнеләчәк? 22 июньдә хәтер көнендә яу кырында һәлак булганнарны искә алып, аларның рухлары алдында хөрмәт белән баш идек. Ак халатлы геройлар кемнәр алар? Быел кортлар бик нык кытырды. Кайбер районнарда агачларны кортлар сырып алуы турында хәбәрләр хәтсез ишетелде. Улы кайтты, эшләр җайланды. Эко-фестиваль берләштерә. Татнефтьнең 200 яшь хезмәткәре 20нче эко-тур фестивалендә катнашты. Сарим Абзаловны районда белмәгән кеше юктыр. Парлы 50 ел гомер дигән мәкаләдә без аның тормышын яктыртачакбыз. Сабыр төбе сары алтын. Шәһәребездә яшәүче Галия һәм Дамир Усмановлар 60 ел бергә бәхетле гомер кичерәләр. Маяк рәсем бәйгесе җиңүчеләрен бүләкләде. Шүпсез дөнья. Ни өчен борынгы заманда шүп азрак булган икән? Пластик һәм кәгазьдән кала тагын нәрсәне сортларга аерып була? Полиэтилен пакетны нәрсә белән алыштырырга мөмкин? Әлеге һәм башка бик күп сорауларга җавапны бары тик Маякның 23 июньдә чыккан җомга саныннан гына укып белә аласыз. Кадерле укучыларыбыз, искә төшерәбез. Әбүнәчеләребез арасында Азнакай санаториена юллама уйнатылачак. Бәйгедә катнашу шартлары бик гади. Район басмасына 2023 елның 2нче артыйлыгына 6 айга язылырга һәм квитанцияны редакциягә алып килергә яки azmayak@mail.ru почтасына җибәрергә юлларга тәкъдим итәбез.